إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы, шушы җир йөзендә адәм балаларын хөрмәтләп, яралтып, бөтен нигъмәтләрне, бөтен ризыкларны биреп торучы, шушы ризыкларга, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы шәриф Рамазан аеның соңгы 10 көнен, соңгы 10 төнен уяу торып, Зикердә, тәсбихтә булып, төнге намазларны укып, догада булып, Аллаһ Тәгаләдән хәерле тәкъдирләр сорап, гыйбадәттә уздыруларына Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Көч-куәт, ярдәм бирсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, мөэмин мөселманнарны Сыйфатлап һәм мактап нәрсә дип әйтә, Иннәһум калилун калилән минәл-ләйли мә яһҗәгун ди. Алар ди, төнлә ди, төнлә намазга ди, торып ди, төннең бик әзен генә йоклыйлар иде ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, җәннәтенә ирешүләрнең, ирешүнең Сәбәбе, ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Аллаһ Тәгаләгә якынаю төнге намазлар белән. Менә безнең кыямул ләйл дип атала. Төнне уяу тору, тәравих намазларын уку. Җәмәгать, әлбәттә, шушы намазлар алар сөннәт. Әгәр дә бер кеше укымаса, анарга гөнаһ юк. Өендә укымаса да гөнаһ юк, мәчеттә укымаса да гөнаһ юк. Ләкин җәмәгать кайбер кеше иманы зәгыйфь булу сәбәпле гөнаһ юк дигәнне ишеткәч, әй гөнаһ юк икән бит дип әйтеп укымый. Ләкин җәмәгать ни кадәрле әҗердән, сәваптан бу бит мәхрүм. Мәхрүм дигән сүз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Рамазан ае хакында өч төрле бер-берсенә охшаган хадисне әйтте. Мән сама Рамазана, беренчесе, иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тәкаддама мин замбихи. Әгәр дә бер кеше Рамазан аенда ди, ураза тотса ди, мән саме, уразалы булса, Аллаһ ризалыгы өчен шәһвәтен тыйса, ашаудан, эчүдән тыелса, шәһвәтен, эчке нәфесен тыеп торса, Харамнардан сакланса, иманән, чын ышану белән, кеше тота бит инде тотып карыйм әле дип түгел, чын ышану белән, вәхтисәбән һәм ди санап, әҗер һәм савапларны өмет иткән хәлдә ди, гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәмбихи, электәге эшләнгән гөнаһлары аның гафу ителер ди. Электәге, элеккеге эшләгән гөнаһлар гафу ителер ди. Икенче хадис шулай башлана. Нәкъ шушы тәртиптә башлана. Мән кама Рамадан иманан ва ихтисабан. Бусы инде кыям. Бусы төнлә намазга, намазга басу, төнлә намазда тору. Әгәр дә бер кеше Рамазан аеның ди, төннәрен ди, төнге намазларда басып ди, үткәрсә ди, нәкъ шулай, иманән, иман белән, чын ышану белән барып карыйм әле дип түгел. Басып, намазлар укып карыйм әле дип түгел. Иманән, әҗер савабына өмет итеп, Аллаһ Тәгаләгә чын ышанган хәлдә. Һәм вахтисәбән, һәм әҗер һәм савабын өмет иткән хәлдә. Басып торган вакытта авырсынып түгел, авыр сулап түгел, рәхәтләнеп, Аллаһ Тәгаләдән шул вакытта сорый, Эй Раббым, минем шушы басып торганнарым өчен, шушылай намаз укыганнарым өчен әҗер һәм савапларын насыйп ит дигән ният булырга тиеш. Гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәмбихи ди. Һәм бу кешегә, кешенең ди Аллаһ Тәгалә элеккеге эшләгән гөнаһларын гафу итәр. Беренчесе Рамазан ае уразасы хакында булды. Икенчесе төнге намазлар хакында булды. Ягъни тәравих намазлары хакында. Өченче хәдис килә нәкъ шушылай. Мән кама ләйләтәл кадри иманан ва ихтисабан. Кадр кичәсендә ди, әгәр дә бер кеше уяу торса, Кадер кичәсендә уяу торса, ә ахыргы ун көнендә, ахыргы ун төнендә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм эзләгез дигән, эзләгез. Ягъни әгәр дә кеше ахыргы ун төнендә һәр төнне уяу булса, төнлә йокламаска тырышса, Догада булса, зикердә булса, тәсбихта булса, Коръән укуда булса, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә ул кешегә Кадер кичәсенең савабына ирешергә мөмкинчелек бирә. Чөнки ахыргы ун төненнән эзләгез, диде. Рәттән, әгәр дә без гамәлдә, гыйбадәттә булсак. Гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәмбихи. Һәм ул кешенең, ди, элеккеге эшләгән гөнаһлары гафу ителер, ди. Менә бу җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең мөбарәк булган, сахих булган хәдисләрендә әйтелгән сөенечле хәбәрләр. Җәмәгать, без шушы Рамазан аеның соңгы ун төнендә мөмкин кадәр, урыс әйтмешли, полный, полный отдача, үзеңне үзең кызганмаган хәлдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен бөтен гыйбадәтләрне кылырга тиешлебез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Кыямәт көнендә ди. Кыямәт көнендә кешеләр өч төркем булалар. Вакыйга сүрәсендә әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ва кунтум әзваҗан саласа. Өч төркем. Шуның өч төркемнең ике төркеменнән булырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде, дип дога кылырга кирәк. Беренчесе, ма ас фа асхабул ямини мәймәнәти ма асхабул мәймәнә уң тараф кешеләре ди. Уң якта булалар кешеләр. Беләсеңме син ул уң тараф кешеләре хакында, ди. Вә асхабул мәшәмәти мә асхабул мәшәмә, сул тараф кешеләре бар, ди. Һәм шушы сул тараф кешеләре хакында син нәрсә беләсең, ди. Болардан Аллаһ Тәгалә булуны сул якта булуны насыйп итмәсә иде. Уң якта булуны насыйп итсә иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә иң якын торганнары. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Вәссабикун әссабикун. Алар ди, узышучылар ди, бер-берләрен ди уздырырга тырышучылар ди, изгелектә, изге гамәлдә. Улаикәл мукаррабун, ди Аллаһ Тәгалә, алар ди Аллаһ Тәгаләгә иң якын булганнары ди. Уң яктагылары да, уң тараф кешеләре дә якын, ләкин болары аеруча якын Аллаһ Тәгаләгә. Улаикәл мукаррабун. Болар якын, чөнки алар узышалар ди изге гамәлне кылырга. Садака бирүдә, төнге намазларны укуда, Зикердә, тәсбихта, дога кылуда изгелекләр, нинди изгелекләр бар, шушы изгелекләрне үтәүдә ярышырлар ди. Җәмәгать дөньяда вакытта кешеләр дөнья өчен ярышкан кебек. Менә аның машинасы нинди, мин дә аныкы кебек андыйны алам. Менә аның өе нинди, мин дә аның шикелле эшлим. Аның нинди өе нәрсә белән тышланган, мин дә аныкы кебек тышлыйм. Аның түбәсе нинди матур калай белән ябылган, металлочерепица белән ябылган, мин дә аныкы шикелле ябам, дип әйтеп, үзенең хәтта яхшы булган түбәсен сүтеп, яхшыракка алмаштыра. Кешеләр бер-берләре белән узышалар дөньяда вакытта, җәмәгать. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсәдә узышканны ярата? Ахирәт гамәле өчен. Шуңа күрә әйтә Аллаһ Тәгалә, «Вәссабикун әссабикун», алар ди, узышалар ди җәмәгать. Әбу Бәкер шикелле. Гомәр шикелле. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сораган, бүген кем, бүген кем авыруның хәлен белде? Әбу Бәкер әйтә, мин ди. Бүген кем җеназаны озатты ди? Мин ди. Бүген кем садака бирде? Мин ди. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа әйтә, син шушы беренчеләр арасыннан булуны өмет итәм, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Садаканы сораган вакытта ислам өчен садака сораган вакытта Әбу Бәкр радияллаһу анһу нишли? Гомәр әйтә, Әбу Бәкер, ди, мине, ди, һәрвакытта, ди, гел уза, ди. Узышканнар, җәмәгать. Мине Әбу Бәкер гел уза, ди. Бу юлы Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ислам өчен садаканы сорагач, Әбу Бәкер узарга тели, Гомәр узарга тели Әбу Бәкерне. Бу юлысы мин аны узарга тиеш, ди. Өеннән күпме акчасы бар, шушы акчаның яртысын алып килә. Ярты байлык. Мәсәлән, әгәр кешенең өендә 100 мең акчасы бар икән, аны 50 меңен алып килә. Һәм килә чыннан да алданрак, Әбу Бәкергә караганда алданрак килә. Уздым дип уйлый. Килә Әбу Бәкр радияллаһу анһу. Бөтен малын алып килгән үзенең өеннән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сорый: "Мәдә әбкайта ли әһлик?" Гаиләңә нәрсә калдырдың ди? Нәрсә калдырдың гаиләңә ди? Әбкайту ләһумуллаһа вә расуләһу. Җавабы кыска, Мин аларга, ди, Аллаһ Тәгаләне һәм аның пәйгамбәрен калдырдым, ди. Аллаһ Тәгаләне калдырдым һәм мин аны аларга пәйгамбәрне калдырдым, ди. Тагын Гомәрне узды. Дөрес, Гомәр беренчерәк килде, ләкин Әбу Бәкер өеннән бөтен байлыгын алып килде. Менә алар җәмәгать, менә шушы әс-сәб, вәс-сәбикун, әс-сәбикун, алар ди узышучылар ди, бер-берләрен уздыручылар ди, изгелектә ярышучылар ди. Җәннәт турында Аллаһ Тәгалә әйтә, Мутаффифин дигән сүрәдә. Вә фи зәликә фәльятәнәфәсил мутәнәфисун. Менә шушы җәннәт нигъмәтләре өчен, ди, алар, ди, бер-берләре белән, ди, узышсыннар, ди Аллаһ Тәгалә. Вә фи зәликә фәльятәнәфәсил мутәнәфисун. Нәрсәләрне әйтә соң Аллаһ Тәгалә җәннәттә? Иннәл әбрара ләфи нәгыйм. Дөреслектә, ди. Изгеләр, ди, әбрар. Изгелекне кылучылар кемнәр алар? Ләфи нәгыйм. Алар, ди, рәхәттә, ди. Рәхәтлектә булачаклар, ди. Менә бу аять кыямәт көнендәге җәннәт турында гына сүз бармый. Шушы аятьтә кыямәт көне турында гына сүз бармый. Изгелекне эшләгән кешенең дөньяда калебе рәхәтләнә, дөньяда вакытта ул бәхетле. Тәгърифу фи вуҗухихим надратын нәгыйм ди. Йөзләреннән син аларның күрәсең ди, бәхетләрен ди, шатлыкларын ди, йөзләрендә нур була ди. Үлгән вакытларында шатланалар тагын. Рәхмәт фәрештәләре килә ди. Кемнәр алар? Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен ярышучылар, узышучылар. Кабергә куелганнан соң яннарына төшә фәрештәләр. Фәрештәләрнең сорауларына җиңел җавап биргәннән соң җәннәт бакчасына әверелдерәләр. Тагын рәхәтлек. Кыямәт көннәрендә, каберләр ачылып, мәетләр терелеп чыккан вакытларда йөзләрен Аллаһ Тәгалә иман нурлары белән нурландыра, тагын шатлык. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәл әбрара ләфи нәгыйм. Рәхәтлектә, ди. Рәхәтлек эчендә, ди, алар, ди, изгеләр, ди. Һәм алар аннан соң җәннәткә кергән вакытта шатланышып керәләр. Йөзләре нурлы, нурухум ясга бәйнә әйдихим ва би әйманихим. Аларның алларыннан да, ди, һәм уң якларыннан да нур йөрер, ди. Нур. Җәннәткә кергән Аннан соң тагын нәрсә белән нурлана йөзләре тагын? Вуҗухун яума изин назира. Аларның йөзләре шундый нурланып китәр ди, һәм илә раббиһа назира. Аллаһ Тәгаләгә карарлар ди, шатланып. Бөтен дөньядагы, бөтен ахирәттәге, җәннәттәге бөтен нинди нигъмәт бар, бөтенесен оныталар Аллаһ Тәгаләне күргәч. Кемнәр карый Аллаһ Тәгаләгә? Менә шушы узышкан бәндәләр. Изгелектә ярышкан бәндәләр. Узышкан бәндәләр. Юсқауна, Аллаһ Тәгалә әйтә, җәннәттәге нигъмәтләрне юсқауна мин рахикин махтум. Башлары ди җәмәгать печатьләнгән. Мөһерләнгән, озак сакланган эчемлекләрне ди эчәрләр ди кыямәт көнендә. Сыра. Җәннәт эчемлеге. Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче аятьтә, Лә юсаддагуна анһа. Алар аны ди эчкәннән соң башлары авыртмас, авыртмас ди. Вә лә янзифун һәм ди акыллары китмәс, дөньядагы эчемлек булмас. Әшәке, исерткеч эчемлек булмас. Җәннәттәге эчемлекне эчәрләр. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Мәхтүм, башы печатьләнгән. Ни өчен? Аларга хәтле аларны беркем дә кабып карамаган, татымаган булыр. Махсус, җәмәгать, без аның исемен генә әйтә алабыз хәзер. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, фил җәннәти мә ла гайну раат вә ла узунун сәмиат. Вә лә хатара галә кальби бәшәр. Җәннәттә күзегез күрмәгән, колагыгыз ишетмәгән, хәтта башыгызга кереп тә чыкмаган, бөтенләй күз алдына китереп булмаган әйберләр. Динсез бәндәләр җәннәттәге әйберләр шикелле күз алдына китереп, дөньяда вакытта ашыктыралар үзләренчә. Башлары печатьләнгән винолар, коньяклар алып, ничәдер еллар, инде 100 ел торган, 50 ел торган эчемлекләрне эчәләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны дөньяда харам кылды. Җәннәттә мөэмин мөселманнарга шушы эчемлекләрне, башны авырттырмый торган, исертми торган, акылны җуйдырмый торган эчемлекләрне Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте. Юсқауна мир рахикин мәхтум, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Хитамуху миск. Аны эчкәннән соң, ди, алардан хуш исләр килер. Аны эчкәннән соң, аның ахыры, ди, миск, исле май исләре, тәмле хуш исләр килер, ди, шушы кешеләр, ди, шушы эчемлекне эчкәннән соң, ди. Хитамуху миск, ахырдан нәрсә дип әйтә җәмәгать? Вә фи зәликә фәлйәтәнәфәсил мутәнәфисун. Шушы эчемлекләр өчен, ди, дөньяда вакытта, ди, адәм балалары, ди, ярышсыннар, ди, җәмәгать. Шушының өчен, ди, ярышсыннар, ди, димәк, ярышырлык. Шушы эчемлекләрне эчәр өчен, шушы эчемлекләрне китерә җәмәгать, без аны дөньяда вакытта официантлар дип әйтәбез. Анда ди, алар ди, аларны ди, яшь егетләр ди, хезмәт күрсәтерләр аларга ди, килерләр ди, шушы эчемлекләрне тотып, матур савытлар белән, матур кувшиннар белән ди, килерләр ди. Аллаһ Тәгалә җәмәгать шушылай җәннәтне сыйфатлый. Ләкин бу нигъмәтләргә ирешү өчен Аллаһ Тәгалә җиңел генә булмый ди. Ва фи залика фәльятанафасил мутанафисун. Ашыгып бер-берләрен уздырырга тырышучылар ди, узышсыннар менә нәкъ шушы Күз күрмәгән, колак ишетмәгән шушындый җәннәт нигъмәтләренә ирешү өчен, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Аллаһ Раббыбыз без мөэмин мөселманнарга шушы ахыргы ун төндә Аллаһның Раббыбызның ризалыгына ирешү өчен төнге намазларны имам белән ахырына хәтле укып, витр намазларын укып, Догаларны кылып, зикердә, тәсбихтә булып, аннары сәхәр вакытларында тәүбә, истигъфарлар кылып, Аллаһы Тәгаләгә якын булган мукаррабиннәрдән, асхабул ямин, уң тараф кешеләреннән булуны Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһ вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون Җәмәгать, шушы җәннәттәге бәхетле кешеләр, шушы ләззәтле, шушы татлы, Күз алдына китереп булмый торган эчемлекне эчкән вакытларында Аллаһ Тәгалә җәннәттәге иң югары елгадан, чишмәдән, ул Тәсним дип атала. Тәфсир кылучылар әйтә, ул югары, иң югары чишмә җәннәттә, Тәсним. Шушы Тәсним дигән чишмәдән алып, мизәҗүһү мин тәсним, алар эчә торган эчемлеккә кушарлар, ди җәмәгать. Күз алдына китерегез, без ниндидер эчемлекне эчкән вакытта, анарга тәмләтер өчен, мәсәлән, шикәр яки лимон салган шикелле, шушындый әйбер белән күз алдына китерик инде. Ничек иттереп Тәмләнгән, тәмләнгән кебек, Аллаһ Тәгалә шушы эчемлек тагын тәмлдерсен өчен, Тәсним дигән елгадан, чишмәдән аларга катнашма куша, җәмәгать. Әле алар бу уң тараф кешеләре. Болар мукаррабиннәр, Аллаһга иң якыннар түгел, уң тараф кешеләре нә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирә кушып эчәргә, кушып саф чишмәсеннән түгел әле. Кушып, кушкан гына. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, Гайнән яшрабу бихәл мукаррабун. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә иң якын булганнары, ди. Бер-берләрен изгелектә узышып, ярышып-ярышып изге гамәлләрне кылган кешеләр, ди, гайнән яшрабу бихәл мукаррабун, ул чишмәнең үзеннән эчәрләр, ди. Тегеләре катнашмасын гына, ләкин Аллаһыга якын булганнары, Изгелектә ярыша торганнары эчәләр шушы чишмәнең үзеннән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, Гайнән яшрабу бихәл мукаррабун. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы ике төркемнән булып, уң тараф кешеләреннән булып, һәм дөньяда яшәгән вакытларыбызда Аллаһ Тәгаләгә якынаюларыбыз сәбәпле, изгелекләребез, изгелектә ярышуларыбыз сәбәпле, шушы мукаррабиннәр дәрәҗәсенә ирешергә һәм шушы Тәсним дигән чишмәләрдән эчүне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барыбызга да насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инналлаһа ва мәләикәтәһу юсаллуна галән нәби. Я әйюһәлләзина аману саллу галәйһи ва сәллиму тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд ва галә али Мухәммәд кәмә салләйтә галә Ибраһим ва галә али Ибраһим иннәкә хәмидун мәҗид. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه